Көзле күңел күзгісі. Көзле fikir yüzağına söz aşkışı. Canlı söylem, ihlas aralaşu, közge göz qarашып tapşırığında. Ey kişi көңілләре, көңілләрдә яшәгән серләрне кайбер вакыт якын дустыңа да, кайчагында туганнарга да, кадерле кешеләреңә, күршеләреңә дә ашмый каласың. Үзеңдә кала, бикләнеп яшисең. Ә менә шул яклап, ничә ел дәвамында эфирда барган күзгә күз карашып тапшыруы кылачлап күңел серләрен сезнең карамакка алып чыга. Бу тапшыруның халыкчанлыгы белән, юрайларыбызның ихласлыгы белән бәйле. Безгә шул кадерле тәңгәл команда эчендә шәхсән тапшыруны әзерләп алып баручы миңа Зифа Нагаева эчендә. Юл бирик, башлыйбыз. Күзгә күз карашып, туган телгә киләнгәнсез. Яшибез төрлечә. Кемдер тырышып булдыра. Кемдер кулыннан килгәне генә булды инде дип алып бара. Кем кулыннан килгәнен дә күрсәтә алмый, бик тырышлыкта салмый яши, миңа җиткән ди. Ләкин ассызыклыйсым килә. Кулыннан килгәне булдыклылыгыннан тышта, тырышлыгы белән тормышын матур якка алып баручы. Иҗатта да миңа бик якын булган моңлы күңелле Светлана Насырова кунакта. Сәлам юллыйм сезгә, хәерле сәгатьтә дип дәшәм, һәм үзенә дә героемны. Хәерле көндәр. Ничек кенә кәефләр, Светлана? Аллага шөкер. Без инде бик матур гына итеп тапшыру эшләп алганнан соң байтак кына вакыт аралыгы үтте, һәм без тапшыру ахырында да вәгъдә итеп тамашачыга калган идек. Хәтереңдәдер, яңалыкларыбыз булачак, тагын күп кенә сорауларыбызга ачыклык кертер өчен очрашырбыз дигән нәүбәттә хушлаштык. Әйе, ул яңалыкның иң матуры Сәлимәкәебез туды. Ул инде күкрәктә генә иде әле, без тапшыру эшләгәндә. Һәм бик күп борчулы вакыттагы уйдырмаларга тукталдык. Сорауларга җаваплар бергәләп эзләдек. Иң беренче минем сорашып үтәсем килә. Бәбинең хәлләре ничек? Исемне кем кушты? Инде апасы, абыйлары нинди мөнәсәбәттә яши икән Сәлимәгә? Аллага шөкер. Бөтенебез өчен тапкан бер шатлык дип һөйнәбез инде. Исемен мин уның күптән уйлагайным. Беренче балам улым булды бит инде. Икенчесе шулай ук улым, өченчесе Мәдинәкәй төшемә керде. Бер коллегам төшемә керделә, уның кызының исеме Мәдинә. Мин таң алдынан гына төш күрдем дә, Мәдинәкәй дип әйттем дә уянып киттем һәм игътибар итмәдем. Кыз бала теләгән хатын-кызның мугай минең уемда йөрөткән уй гына, фикер генә булгандыр бу төшемә кергән вакыйга дип уйланам. Һәм берни тиклем вакыттан кызга узганымды белдем бит инде. Әлбәттә, ул төшемә үк исеме менән кергәс, мин уга Мәдинәкәй дип куштым. Менә Сәлимәкәем минең күңелемдә дур хыял булып калды. Сөләйманова Сәлимә, аваздаш, аналыгы булып килә бит инде. Шуннан бик кыз теләнем һәм күз алдына ул бүген нисек бар шулай килтереп Сәлимәкәй дип һораным. Сәлимәкәй. Балалар байтакка әйләнде хәзер, Светлана, шулай бит күп балалы ана булып китеш артып торды. Минем инде бигрәк тә бер яктан дулкынланып киттем синнән ишеткәч, хәтта син бүтән аңа кадәрле булган авырлыкларны үзең җиңә килеп, балалар табу йортына руль артында барып, бәбиең белән үзеңне руль артында алып кайттың. Бу кешегә ышанмаулыктанмы? Ләкин үзеңдә көч таптыңмы? Шулай алып кайтасың килдеме? Ни белән бәйле булды? Мин бала табу йортына барганга тиклем үк эшләнем. Һәм миңа иртәрәк дәваханага килеп ятырга куштылар. Уны иртәрәк тудырырга туры килде 10 көнгә. Шуңа күрә үзем әзерләнеп бардым. Тиз ярдәм чакыртырга кирәкмәне, бүтән кирәкле әйберләремне йыйдым да, үзем шунда алып бардым. Һәм мин яткан корпустың алдында машинам торды. Бала табып сыккандан соң мине коллегаларым каршы алды, күмәкләшеп, сәскәләр менән килеп, Светлана Фаритовна, һезне алып кайтыргамы дип һорагас, мен әйтәм,
Мин рульда килдем ул. Исмаһам, бала табу йортынан махсус машинала кайтһаң булмаймыни дигән менә шулай һүзләре калды инде. Сынлап та үдем килдем, үдем алып кайттым. Һәм мин уның бер ниндәй дә проблемаһын күрмәйм. Сәскәләргә күмелеп, балаларымды төяп, әхирәтләрем алып кайтыштылар, үдем рульда кайттым. Менә шулай. Бик хуш шундый матурлык күренешләре күз алдында пәйда булды һәм әйтергә кирәк, әлеге вакытта ничек син йөккә калганчта бер туктаусыз эшләдең. Эшләргә шулай ук тукталырбыз. Шуның өстенә син шул ук тамада эшләреңдә, шулай ук башка төрле иҗатта да һич кенә дә калышмадың. Бүгенге көндә гөрләп бара, җитмәсә син бәбине әле лаеклы рәвештә 4 бүлмәле фатирга алып кайту бәхетенә ирештең. Бу синең зур тырышлыкларың. Әйдә хәзер без инде бик менә барлап киткәндә синең уңай якларың белән үзем үсеп китәм. Уйлашканда, сөйләшкәндә тапшыру алдыннан да четерекле генә мәсьәләләр бар бит. Барыбер да. Һәм әйтәсе килә, бу көчне каян аласың дип тә сорамыйм, беләм, яртылаш. Шулай да Амар Хаямның әйтелгән фикерләренә туктыйсы килә. Бәлки син аның җавабын мин урталый әйткәч тә үзең әйтеп тә куярсың. Хатын-кыз ни вакытта шу кадәрле көчле була? Аңа иң зур тәрбияче кем? Көчле булырга, тырыш булырга өйрәтә, үз-үзенә генә ышанырга өйрәтә. Ул әлбәттә ир-ат. Минем үпкәләтәсем килми ир-атларны, ләкин без алар аркасында күтәреләбез, алар аркасында кайбырак төшенкелеккә биреләбез, ләкин үзебезгә ышанырга безне алар өйрәтә. Шулаймы? Дөрес әйтәмме? Әйдә киттек. Сәлимә белән әтисе очраштымы дигән сораудан ук башлыйсым килә. Ысынлап та был урында ир-егетте кәмһетеп ниндәйдер фикер әйтәһе килмәй. Безне тормыш һынаулары көслөләндерә, ныгыта дип әйтәйек. Ысынлап та шундай фикер бар ул. Көсһез ир-егет катын-кызды көсле итә дигән. Ләкин көсһез катын-кыз ир-егетте көсле итә. Бына был көсһезлекте дөрес аңларга кирәк. Хатын-кызның көсһезлеген күрһәтә белүдә, уның көсһезлегендә. Әмма ләкин уны көсһезлеге менән файдаланып, халып тапар ситкә еткергә кирәкмәй. Мин еш кына шундай мисалдарга, шундай күренештәргә тап киләм. Хатын-кыз юнһез яки сирле булган хәлдә генә нишләптер ир-егет уның янында көслерәк күренә. Вәләкин хатын-кыз көсле икән, уның менән тиң бергә күтәрелергә кирәк. Үҙеңде өскә күтәрергә маташып, уны халып тапарга кирәкмәй. Тиң барырга кирәк. Уфуктар тиң булганда гына бер-береңә таяныс, ышаныс терәп булырга мөмкин. Шулай да бу очрашу хакында. Атаһы менән балаһы очрашуы хакында мин йөккә калгаста август адагында белдем былтыр. Әйтергә кирәк, бу тәңгәлдә ашыктык кертеп китик. Яңа гына булган тамаша кылучыларыбызга сез аерылышкан ир белән хатын. Һәм шул аерылышкан вакыт аралыгында җипләр барыбер өзелеп бетелмәйче бит инде. Кайтулар да булды, китүләр дә булды. Төрлечә бит уйлап карый. Гаиләне саклап калырга хатын-кыз. Шулай бит. Шул вакытта гына бу дөньяга аваз салырга әзер булган бәби булды бит инде. Шуңа күрә мин бигрәк тә ишетәсем килә. Ул аны әти буларак кабул итте микән дигән сорауны. Юк, Зифа апай, мин ул турала уның үзенә хәтта өндәшеп тә торманым. Йөкле икәнемде белгәс, минең тәүге фикерем төшеп кенә куймаһын булды. Һәм мин ярты елга кастым атаһынан, тирә-яктагы кешеләрдән, чөнки без бергә яшәгән вакытта ук мин һезгә үткәнендә лә әйткәйнем, 2 тапкыр калдым, ләкин хаклап калып булманы. Ул вакытта атаһы 4нче баланы теләмәне. Шуға күрә мин был юлы теләмәгән бала хакында әйтеп торырга ла кирәкле һанаманым һәм гомумән отчет биреп кемгәлер акланып торуды кирәкле һанаманым. Был минең хыялым. Мин уны иптәшемдән киткән сакта бер генә үкенесем булды. Гаиләнән киткәндә, тагыла бер кыз табып кала алмадым. Мин ул хакта социаль селтәрләрдә дусларыма ла еш кына язып тора идем. Һәм иптәшемдән китһәм дә хыялымдан түңелмәдем. Юынган һайын, матур яңа көндәр туган һайын Сәлимәкәйде теләнем. Һәм был хыялымды тормышка ашыру минең өсөн бүтә кәртәләрдән дә югарырак ине.
Кеше һүҙенән дә, кеше фекеренән дә, атаһының ҡабул итеү итмәүенән дә. Был минең хыялым. Ни өсөн мин уны атаһынан таптым дигән һорау бирергә теләйһегеҙҙер. Эйе, мин бик оҙаҡ уйландым. Сөнки миңә кемделер һайлап, һынап йөрөр өсөн минең ваҡытым сикле. Ғөмүмән, ҡатын-ҡыҙҙың балаға яраҡлы ваҡыты мәңгелек түгел. Ошо арауыҡта мин кемделер һайлап йөрөргә, һайлағас бит әле уны һынарға ла кәрәк. Теләгем дә юҡ ине, ваҡытым да юҡ ине. Бер атайҙан булһындар тинем һәм Алламдың биргәненә мең шөкөрҙәр, мең шөкөрҙәр. Димәк, сез бүгенге көндә бәби белән, бер туғаннары белән айырым дүрт бүлмәдә, ләкиннәрдә минем ишетеүемчә, ул үзе Нагаева бистәсендә, бик яҡшы ғына коттеджда үзенең эшҡыуарлығын алып бара. Һәм инде синең бигерәк тә ауырттырған җирең, син бүгенге көнне кануннар белән, хоҡуҡлар белән, законнар юлында сорашҡанда ғәҙелсезлек, менә без син белән сөйләшкәндә, мине бер нәрсәдә ул ҡаҙар боршомай, Зифа апа, ғәҙелсезлек белән очрашу боршоҙо. Менә моңа туҡталмай мөмкин түгел. Туҡталайыҡ. Беренсенән төҙәтеп китәм, 4 бүлмәле фатирға беҙ әле күсмәнек, ул быйыл ғына тапшырыла. 25-нче йылда асҡыс алабыҙ, әлегә беҙ 2 бүлмәле торлағыбыҙҙа торабыҙ. Ни өсөн мин уны яңы йорттан алдым, сөнки ғаилә ипотекаһы буйынса, льготалы ипотека буйынса мин яңы йорттан ғына ала алам. Быныһын ҙурайтыр өсөн икенсел торлаҡтан ала алмайым, унда проценттар бик ҙур. Быныһы инвестицияға ҡаласаҡ, тегеһе беҙҙең йәшәү өсөн тәғәйенләнгән. Сөнки был торлағымды алған саҡта ла бит, минең быға тиклем баҙнат итмәгән, ҡурҡып торған бер тойғом бар ине. Нисек күтәрермен, нисек түләрмен тип. Ә мин балаға уҙғанымды белгәс, бөтөн ҡурҡыуҙарымды артҡа ташланым да, малайҙарға айырым бүлмә кәрәк, ҡыҙҙарға айырым бүлмә кәрәк, миңә айырым бүлмә кәрәк тип баҙнат иттем. Бурыстарға баттым, шөкөр, атҡарып сыҡтым, бурыстарымды түләнем. Һәм бөгөнгө көндә бер тамсыла үкенмәйем. Һәр бер бала үҙенең өлөшө менән туа. Ләкин ул бер икмәкте 3 өлөшкә бүлеү түгел. Мәҫәлән, 3 бала туған икән, 3 өлөштө 4-нсегә лә бүлеп бирү түгел. Уның үҙенең икмәге бар. Ә бына Нагаевалағы беҙҙең уртаҡ алған йортобоҙ ысынлап та атаһында ҡалды. Унда әсәлек капиталы һалынған, балаларҙың өлөшө, законлы өлөшө, минең өлөшөм, ләкин ул беҙгә унан бер ниндәй ҙә өлөш бирергә риза түгел. Һатырға ла риза түгел, һатып алырға ла риза түгел. Закон буйынса балаларҙың өлөшөн ата-әсәһе һатып ала алмай. 18 йәше тулғансы балалар урам буйында йөрөп торорға тейеш. Әгәр дә бүгенге көндә минең фатирым булмаһа, балалар бар урам буйында йөрөп тороғоҙ, мин мында үҫешәйем әле, бизнесымды үҫтерәйем әле, 18 йәшегеҙ тулғас килерһегеҙ дигән мөнәсәбәт. Әгәр дә закондар, федераль закондар беҙгә ҡаршы икән, донъяла бит, Зифа апай, кешелеклелек, намыҫ, ғәҙеллек дигән закондар да бар. Һин атай булараҡ, ир булараҡ, балаларыңды бөгөн торлаҡ менән тәьмин ит, өлөштәрен бөгөн бир. Һин бит айырылышыуға ғаризаны үҙең яҙҙың. Мин түгел, мин тарҡатманым, Зифа апай, ғаиләне. Әгәр дә ғаризаны яҙғанһың икән, милек бүлеү ул мотлаҡ. Балаларың өсөн бөгөн ярҙам итергә кәрәк. Ә уның был хаҡта ошо хәтлем зауыҡлы матур ҡатын бысранып, түбәнселеккә төшөп, оҙаҡ һөйләп тә тормаһын тип билдәләп үтергә теләйем. Был хаҡта тамашасылар үҙҙәре һығымта яһар әле. Ҡабат ҡайтыу юлы юҡ, ябылған. Юҡ, Бәбигә ҡарамаҫтан. Юҡ. Бөтәһе лә менә һеҙ шундай һорау бирҙегеҙ. Һеҙҙең үҙегеҙҙә лә шундай уй бар һәм һеҙ үткәнендә лә шулай тип әйттегеҙ. Бәлки ҡайтырһың тиеп. Минең әнием дә әйтте. О, ҡайта икән, ҡабаттан бергә ярашалар икән. Бөтәһе лә шуны теләнеләр. Ләкин минең донъяға ҡарашым бөтөнләй икенсе. Мин балаларҙың атаһына ҡайтыр өсөн генә был сабыйымды тапманым. Көн кеүек асыҡ ине минең ҡайтмаҫым. Һәм нимә тип кенә әйтәйем икән, мин быны аңлата ла алмайым. Үҫкән ҡыуағынан, әсә йылыһынан, айырыла бит бешкәс баландан. Балан тирән, телгәш тегән, йәлләп ҡала үҙең ҡыуағын, йөрәгемдән
Бу бала тугач беренчедән, аның туганнары бар, өлкәнрәкләре бар бит инде гаиләдә. Синең төп теләгең кан берлеге югалмасын өчен, җан берлеге югалмасын өчен ярдәм йөзеннән генә түгел, үзәсең килми араларына оласәйләре, олатайлары белән. Менә бу яклапта мин күңелеңдә ниндидер авыртуны сизәм. Алар белән бәйләнеш Мин юкмы? бәйләнеште үзмәскә тырыштым. Минең тарафтан 10 адым булганда ла, теге яктан бер адым да булманы. Шул тиклем бушлык, битарафлык һәм мин кадеремне бетереп, балаларымның кадерен бетереп, етәкләп барып йөртүдән туктаным. Ошонда бер генә моментка тукталып киткем килә. Хәтерләйһегез микән, кызым илай-илай атаһына йөрүне. Тәүдә шулай итеп йөреттем һагынгандар өчен. Һуңынан кызымның һөю теләнселәп йөрүен теләмәнем. Атайдан һөю теләнселәгән кыз бала киләсәктә иреннән дә шундай ук һөю теләнселәү, инәлү буласак. Әгәр дә арты менән борылган икән балаларга, ни өчен минең балаларым үзләренең кадерен бетереп, инәлеп йөрергә тиештәр? Мин инде хәзер бу тәңгәләргә бик артык кермәм, чөнки мине аңламаслар да. Телевизор караучыларыбыз гел кешенең шундый җирендә генә таптауы килешмәстер диярләр. Мин дә килешәм, әгәр алар шулай дип әйтсәләр. Ләкин сине менә бу аракта ана буларак, балаларны ялгыз алып китеп баручы, ул йөрәкле кеше буларак нидер куркыта бит. Курку дип әйтү дөрес микән? Борсылу. Борсылу балаларның киләсәге өчен борсылу бар. Шуңа күрә без бүгенге көндә балаларга күбрәк халырга тиешбез. Төрле яклы үсеш. Иң төп инвестиция ул балалар. Ул ниндәйдер түңәрәктәргә йөрү, ниндәйдер юнәлештә шөгыльләнү, ниндәйдер юлыңды табу, офыктарды киңәйтү генә түгел, хатта ул финанс ягынан да бүген халынырга тиеш. Бына балаларның шул һорауга әйләнеп кайтабыз инде, теләйбезме, теләбәйбезме? Балаларның бүген өлешен реализовать итәргә кирәк. Үстерергә кирәк. Чөнки мин аларга торлак алып биргәнмен икән, мин онда ипотека түләйм. Әгәр дә мине бүген шул балаларның өлешен биреп, мин ипотекамды кәметһәм, мин бүген балаларга күбрәк бирә алам. Теләгән түңәрәкләренә йөртергә, теләгән шөгыльләрендә. Шулай ук менә финанс инвестиция ягынан караганда ла тагыла бер вакыйганы билдәләп үтәйек. Был мактанудан дип уйламаһындар. Дөньяга дөрес караш дип аңлайык. Бәлки дөрес түгелдер, был минең караш дип аңлайык, әйме? Сәлимәкә тугандан һуң Өфөнең үҙәгендә квадрат метры 105 мең менән генә булган яңы фатир төзелүгә тапшырылды. Әлбиттә, мин уны электрип алырга тырыштым һәм алдым. Баҙнат иттем, чөнки бүгенге көндә 105 мең квадрат метрына бер ни дә хак юк. Яшел Сауҡалыҡта, шул микрорайонда 160-180 мең, әйме? Мин уны киләсәктә әйләнешкә индереп, балаларымдың үсеше өсөн, уҡыуҙары өсөн, юғары уҡыу йорттары өсөн файҙаланасаҡмын. Сөнки киләсәктә коммерция йүнәлешендә генә ҡалыуҙары мөмкин уҡыу йорттарының. Без инвестицияны бүген эшләргә тиешбез. Рухи яҡтан да, финанс яғынан да дип әйтмәксе булам. Һуңынан шул объекттарҙы һатып, без коммерция йүнәлешендәге объект алабыҙ икән, балаларыбыҙға әйләнешкә күберәк килем алабыҙ. Бына быныһын инде финанс яғынан дип әйтәйек, бизнес күҙлегенән генә баһаларға. Светлана, мин сине бүлдерергә мәжбүрмен бу юлда. Хәзер бездә менә синең кадәрле булдыра алмаган, синең кадәрле башны эшләтергә кирәк бит әле. Мин син сөйлисең, мин менә башны эшләтеп утырам. Кайсыдыр җирендә бөтен бу мәгълүматны тотарга кирәк һәм моны аңлы рәвештә иҡтисад яғынан да белергә кирәк. Менә хисләреңнең азыраҡ ҡына булған иптәшеңә ҡарата бер җирҙә дә ышҡынлары күтәрелеп киткәне юҡмы һәм нисек син күҙ алдына китерәсең шул уҡ Нағаева бистәсендәге йортоғозда кемдер аның янына бassa. Ишекне ашып кереп, тормош иптәше булып бassa, синдә бер ни дә ҡыбырҙамасмы күңелдә, ҡытыҡланмасмы? Миңә Зифа апай бик күптәр әйтеп ҡараны ул, мына өйләнеп китер дә матур итеп донъя көтөп китер әле дип. Минең үҙ баһама тейергә теләйһегеҙме тием. Мин нөктә ҡуйғанмын бит инде. Мин элекке Светлана булып ҡайтырға теләмәйем. Үткәнмен бит инде мин уны. Нөктә ҡуйырға ла оноторға теләйем. Бөттө. Булды бу сораулар. Шуның белән тамам дип халыҡларына да зирәктен алдырыйық әле. Бына илап утырғандар. Тинегеҙ, күптәр юғалып ҡала хистәргә. Бына Зифа апай, был йәһәттән социаль селтәрҙәрҙә мин асыҡмын бит инде, йыш ҡына мотивация бирәһегеҙ дип әйтәләр һәм минән ниндәйҙер ҡыҫҡа тапшырыуҙар эшләүемде теләйҙәр. Әлегесә интернетта йөрөгән видеофикерҙәр ҡыҫҡа-ҡыҫҡа. Ләкин бының бит медалдың икенсе яғы бар.
Мин ямгыятьтә айырылышыгыз дигән көс биреп утырырга тиеш түгелмен хатын-кызларга. Үзе айырылды ла, хәзер бөтәһенә лә шундай куәт биреп утыра дигән. Ул дөрес түгел. Шуңа күрә мин ул эшкә тотынмайым һәм бер касанда ла куәтләмәйм. Менә шул куәтләмәгән өчен икенче тапшыруда инде кабат кайтмассыңмы дип утыра бит инде Светлана Газифа Нагаева. Светлана, шул кадәрле тырышлык юлында төрле юнәлешләр бар. Хәтта син миңа азрак әйтеп алдың, "Эх, Зифа апа, минем иҗатка вакытымда аз кала." Былтыр миңа әйтүең хәтеремдә агентство ашып йөри идең. Быел бу хәлләр кая кадәрле барып өлгәшкән һәм гаиләнең матди ягы бар бит әле, болай сөйләп утыру белән генә түгел. Ничегрәк булдырасың? Әлеге лә баягы шул Сәлимәкәйгә әйләнеп кайтканда, дөньяга киләсәген белгәс, минең карьера буенча бик зур максаттарым бар иде. Үзебезнең агентлыкты асып, предприятие арендага алып, команданы оештырып йөргән вакыт һәм мин белеп калдым шундай хәлемде. Әлбиттә, мин үземнең хатын-кыз миссияһын хайлайым. Шул проблемаларны кагыз эше, оештыру эше менән мин бит үземне хәлдән тайдырасакмын. Балага ниндәй авырлык киләсәк, мин уны аңлайым. Шуңа күрә мин төп миссиямды хайланым да, элек эшләп йөргән агентлыгыма кайтып, үземдә эшләнем һәм ярдәмчыларым ситтән торып эшләнеләр, онлайн эшләнеләр. Агентлык асманык без, элекке агентлыгыма кайтып дәвам иттем һәм эшемдең юнәлешен, методикаһын дип әйтәйек инде, методтарын үзгәрттем. Бүген без күбрәк йорттар төзү белән шөгыльләнәбез. Бөтен республика буенча эшләгән төзелеш оешмалары, уларның һәрберсе менән килешүләр төзегәнмен. Әгәр дә Өфө янында, мәсәлән, ниндәйдер участокта, үзегезнең участогыгызда өй төзергә теләйсегез икән, гаилә ипотекаһы менән, льготалы ипотекалар менән, шулай ук авыл ипотекаһы әлегә ябылып торса ла вакыты менән асыла бит инде. Шулар менән файдаланып, үзегезгә йорт төзергә мөмкин һәм без был яһәттән интернет аша ярдәм итәбез. Әлбиттә, мин участокты барып карайым, кабул итәм һәм документларны төзеп эштә аткарып сыгарабыз. Бына шундай юлда мин баламдың янында һәм гомумән гаиләмдә күбрәкмен. Һәм бу яклап әйтергә кирәк, Сәлимә бит бәләки калдырып та китүләре авыр булганлыктан күбрәк онлайн эшлисең һәм ярдәмчеңдә булдырасың. Шулай бит. Ярдәмчыларым бар, Аллага шөкер. Шуннан шул кадәрлек көчле булсак та, тапшырның бер аралыгында үзең дә әйтеп алдың, ул миндә бит шундый хатын-кыз. Йыламый да торган хатын-кыз түгелдер бит инде диярләр теге якта. Андый чакларың бармы? Күңелнең артык үзеңне жәлләгән чагың бармы? Әйдә әле утырып, хит үземне бер жәлләп алыйм дигән вакытта яшь кыйлып китәме нишлисең? Илаем ул, Зифа апай, илаем. Мин дә кеше, мин дә хатын-кыз. Илаем, көләм, гафу итәм, үпкәләйем. Бөтә кисерештәр йөр йөзендәге миңа хас. Эмоциялы булырга тиеш кеше, йөрәге булырга тиеш кешенең. Ләкин мин нимәнән куркам? Бошмас, буш булудан куркам. Барабан күп буш шаңдаулары яңгырап торган кешеләр бар. Менә мин балаларымдың буш булуынан, мөхәббәтһез булуынан куркам. Шуңа күрә уларда ысын ир-егет атай тәрбияләргә, хисле булырга, намыслы булырга, яwaplылык тойырга өйрәтергә тырышам. Бына шул. Bayram günün bugün, imma kure ödün, yürge tübülümünde bir güne. Mallayından uğup, balkıp yaşat yiyip, yaraltandır Xuday bıl yerge. Bayram bugün bayram, imma dur bayram, tinge qarab dünya ude tan qalğan. Balkıp tura yüzün, yırlap tura tüngülün, yolmışından yaktı izi qalğan. Син ялкын кебек янып торасың. Бүгенге көнне килеп кергәчтә, менә Апшыронга бәби тапканда димәссең дип, елмаю йөгерттем йөзгә, мактап та алдым. Тагын да шибәрләнеп киткәнсең дип. Ул бит әле әни булган ана вазифасыннан тыш йөрәк бар, күзләр бар, нурлы күзләр, синең иҗади күңел бар. Кайлардадыр күрешүләр бар, очрашып йөрүләр бар, халык арасында сиңа күз салучылар да юк түгел. Шул вакытта син өркеп, куркып куясыңмы? Кабул итә аласыңмы син кемнеңдер җылы мөнәсәбәтен үзеңә? Әллә инде, юк, әле мин менә 4 бала тәрбиялим, әле шуның белән генә мәшгульмен. Менә бу ягыңа да
Бу ягына да кирип карыйк әле ниләр уйлый икән. Урыс әйтмешләй, мин үҙемә крест ҡуймайым. Минең дә ғүмерем берәү генә, минең дә йөрәгем бар. Ләкин балаларым йөк тейеп, ниндәйҙер сиктәр ҡуймайым. Бына дөрөҫөн генә әйткәндә, мин әкиәт батыры көтмәйем. Тормошҡа ысын барлыҡ итеп ҡарайым. Бөгөнгө көндә мин 4 балам янына кемделер кертә аламмы, йәки кемдеңдер территорияһына балаларымды ияртеп бара аламмы? Әйҙә ысын барлыҡ итеп ҡарайыҡ. Әйҙә. Ҡасан мине ҡыуып сығарырҙар дип көтөргәме, йәки гөргөлөп торған балаларым алдында тағы ла кемдеңдер көйөн көйләргәме? Ләкин әгәр ҙә миңә бөгөнгө көндә реаль ярҙам күрһәтерлек, ул миңә финанс ярҙамы түгел, рухи ярҙам дип әйтергә кәрәк, психологик ярҙам дип тә хатта әйтергә мөмкин, күңел кисерешләр, мөхәббәт бирерлек кеше. Үлеп ғашиҡ була торған йәштән үткәнмен, баш юғалта торған йәштән үткәнмен инде, Зиф апай. Шулай ҙа, әгәр ҙә ниндәйҙер әкиәт батыры осрай икән, мин бөгөнгө көндә балаларымдың эшенә ярҙамсы яллап, ул бөгөнгө көндә ниндәйҙер баш етмәҫлек күренеш түгел, эшләгән ҡатын-ҡыҙҙар ярҙамсылар яллай, хатта өйҙә репетитор яллап дип әйтәйек, өйгәштәрен эшләшеп, ҡарашып, керҙәрен йыуып, ашатып торорлоҡ ярҙамсы булғас, дөйөм алғанда инде шундай мөмкинлектәрҙе миңә бирерҙәй кеше булһа, мин йөрьәт итер инем. Әкиәт батыры уйлайбыз, уйларыбызда ул барыбы юҡ түгел. Теге аҡ атларда килә торған егетләр хаҡында да ул хәтләр йөрәк бөтөнләй сүнгән түгел. Ләкин ул сиңә бу йәштә киләсе, әле йәшең барыбер йәш әле синең, бәбиләрең күп булса да, ул килгән егетнең аның артында, яурыны артында үзенең тарихы була. Аның булса тарихы, аның бар. Телисеңме, теләмисеңме бу йәшкә хәтле ул тик кенә йөрмәгән инде. Ҡайлардадыр хаталанып та өлгөргән. Зиф апай, Ҡайлардадыр аның үзендә бәлки ҡыуыбыраҡ та чығарғандар, шуға ҡайбыраҡ әйтәм бит, ҡаршыланғандар. йүнле ир-егетте йүнһеҙ ҡатын да ҡыуып сығармай. Хәзер шулай диләр. Күпләп булмаған, язмыштан ҡыйырсытылған, ҡатыны нашар булғаннан түгел, шулай килеп сыҡҡан, алар да айырылған. Аның да 4 баласы ҡалған. Һәм әйҙә бу ауырлыҡны, менә хәҙер көлдөрәм әле мин аны. Әйҙә бу ауырлыҡны бергә күтәрик дисәң, синең шундан соң, мәсәлән, мин сиңа инде Хоҙайҙан сорап утырмыйм андай жауаплыҡлар. 4 баланы ҡушасың да, 5-нчегә тормош иптәшең килә дә, үзенеке ҡушасың да, 9 кеше. Унау! 9 кеше була да. Син күҙ алдына китер әләсеңме, әгәр дә шушы кешене бәхетле Унау була итәр. бит. Унау була үзе. Унда 4, миндә 4, Әгәр дә- ул үҙем, мин үҙем. Һәм ҡалған яҡлап, дар яҡлап та бер-берегеҙгә тәңгәл. Син шушы ҡәҙәрле дә зур жауаплыҡны да күтәрә алырлыҡ йөрәгем бар дип әйтә аласың. Күтәрә алырлыҡ йөрәк нишләп булмаһын, әгәр дә ул кеше күңеле менән матур икән, мөхәббәтле икән, аңлай икән, кешелектең намыҫ, ғәҙеллек, менә ошо матур сифаттарын аңлай һәм һине бар яҡлап та аңлай икән. Без бит балаларға күмелеп кенә ултырмайбыҙ. Әле генә әйттем, ярҙамсы ялларға ла рәхәтләнеп йәшәргә мөмкин. Ул үҙе бер балалар баҡсаһы буласаҡта инде. Ләкин мин ундай тормошҡа әҙер түгелмен, дөрөҫөн әйтәм, әкиәт һөйләп ултырырға теләмәйем. Сөнки кеше балаһын тәрбиәләү түгел, үҙеңдекен тәрбиәләү ҙә бик ауыр. Мин бер ҡасанда ла әллә кемгә үҙемде ҡуйып, әллә ниндәй шәп кеше итеп күрһәтеп, идеаль фәрештә күрһәтеп ултырмайым. Мин уҫал әсәймен, мин талапсан әсәймен, миндә эләгеп тә ала, илап та аңлатам, башҡа төрлөлә балалар менән, балалар үҫтергәндә төрлө сүрәтләргә инергә мөмкин. Әгәр дә мин уйлайым инде, килеп кергән кеше, ул синең балаларың бар икәнен тормошыңны бөтөн ауырлығы, шатлығы белән күтәреп ала торған кеше булырға тейеш. Ләкин шул ваҡытта миңа ҡалса, беләсеңме ни генә җиңә, әйтеп ҡара, әйтәлмәсәм, мин үземә мөхәббәт. Ни өсөн Мин мин уны йыраҡта? территорияма кертмәйем тигәндән түгел, мин бер кемгә лә ышанмайым, үҙемдән башҡа. Мин Берәүҙең дә алдағы территорияма сорауыма җауап балаларымды бирә. етәкләп бара алмайым. Һәм минең территорияма килгән ирҙең дәрәжә генәһен әйтәйем. Икәүләп алайыҡ дип әйткән хәлдә лә, исмаһам кейәүгә сығырға кәрәк бит, рәсмиләштерергә кәрәк бит. Юҡ, мин әҙер түгел, Зиф апай. Юҡ, мин әле әҙер түгел, миңә әле кәрәкмәй. Ай, тезелешеп басҡан идек барырға диләр егетләр тегеләр. Булды инде ҡулға суҡтың инде дип утырырға мөмкин. Ләкин сөйөү килсә, ике яҡтан да булса, ике яҡ ауырлығында бергә иң зур матурлык,
ярый. Гаиләне саклап кала алмаган хәлдә дә без гаилә яклы. Ләкин ике яктагы яраны бергә ябыштырып, күпме матур гаиләләр төзеп, яңадан бәбиләр булган гаиләләр бар. Мин шул хакта сүз алып барам, мөхәббәт нигезендә. Тагын бер бәби табыр идеңме тормышка чыксаң? 45 тулмаган бит әле. Бу туктамый әле. Юк, булды. 2 кызым, 2 улым булуын теләнем, бынһы шаярту гына. Ләкин бер касанда ла һуң түгел дип әйтер идем, чөнки бик күп хатын-кызлар язды, Светлана апай, һин безгә мотивация булдың дип, 40 яшебездә әле балага уздык дип язучылар да бар. Шуңа күрә юрият итмәем, иремә ышанысым юк дип тә язгандар булды. Без үзебезгә ышанып кына табабыз. Әгәр дә үзегезгә ышанысыгыз көчле икән, балаларыгызды күтәрәһегез икән, рәхим итегез. Баланы ир өчен табып, әгәр дә аерылышырга туры килһә, балаларны иргә калдырып киткән хатын-кызлар бик әз. Тапшыруның бу ягына киткәндә кыска сораулар бирәм һәм кыска җаваплар көтәм. Менә хәзер бултыргыдан аермалы Светлана минем каршыда. Бәхет төшенчәсенә җавап биргән идек бултыр. Үзгәрдеме хисләрең, уйларың бултырда? Былтыр илап бултырган Светлананың эргәһендә быел балкы бултырган Светлана. Язмыш. Бу синең язмышыңмы, син үтеп барган? Бармы синең хаталарың? Әллә синең хатаң бер дә юкмы? Хаталарым бар инде, ул мин фәрештә түгел дә инде. Хаталарым бар һәм төзәтә алгандарын төзәтеп киләм, ләкин менә айырып кына кайда минең хатам булды дип әйтә алмыйм. Мин бүген үткәндәремә рәхмәтлемен. Шундай үткәндәрде, шундай хаталарды кисермәһәм, бүгенге шул тиклем татлы бәхетем булмас иде. Алда нәрсәгә юл куймас идең син үзең өчен? Үземне кәмһетүгә юл куймас идем һәм менә мин тормышыбыздан үткән хабактар менән, тәҗрибә менән балаларыбызга тәрбия бирәбез бит инде. Бүгенге хаталарыбызды балаларыбызның кабатламавын теләр идем. Хейтерларыңа нәрсә әйтер идең? Күпләр бит хәтта сорау билгесе белән калдылар. Андыйлар булды. Бала үзенең иптәшеннән микән дигәннәр. Җавапны бирә алабызмы без кыска гына әйтеп? Менә Үзләренең атаһына отчет бирмәгәнде, әллә кемдәргә акланып ултырма. Мин Дизиф апай. Минең хыялым бит ул. Минең теләгем бит ул. Мин өлгәшкән бәхет бит ул. Ай, афарин. Бүгенге көндә иң авыры. Дизиф апай бер авырлыгын да күрмәйм. Балаларымды мәктәпкә таратам да, рәхәтләнеп кайтып, косаклашып торып йоклайбыз 11-гә 12-гә тиклем. Балалар тәрбияләүдә бик шундый җитди алымнар кулланасың. Иң зур җәза балаларда сиңа менә монсы хәтта булды. Әти урынына да, әни урынына да булгач дип әйтә аласың. Бала балага охшаш түгел. Шуңа күрә һәр кайһына айырым тәрбия. Бер гаиләлә 7 бала булһа, 7-һе 7 төрле, атай белән әсәй бер үк. Шуңа күрә мин идеал әсәй түгелмен. Мин талапсанмын, мин уфалмын, мин иркәмен, мин йомшакмын, мин төрлемен. Күбрәк яраттыра беләме, ярата беләме? Кем? Светлана. Үзең яратмайса торып, яратылып була микән? Үзеңдән сыккан мөхәббәт кенә һиңә мөхәббәт булып кайта бит. Балаларга бер төрле мөхәббәт, ир-егеткә бер төрле мөхәббәт, ата-әсәгә тугандарга бер төрле, тормышка икенче төрле. Дуслар көчле булган саен азая бара диләр, килешәсеңме? Килешәм. Иләнеп Нык төшә якын дустың хыянәт итмәс ди дус бармы бүгенге көнне? Ул Әйтәм. хатын кызмы яратмы? Әйтә алмайым. Хатын-кыз. Иратлар белән дус була беләсеңме? Нык. Минең бүтән коллегаларым, бүтән эшләгән кешеләрем ир-егетләр. Һүдемдә үтә ышаныслылар да, җаваплылар да. Ял вакытына вакыт калмый. 24 сәгать. Нисек инде Ничек ял итә икән бу ханым дип утыра торганнардыр. Юк, мин менә балаларның каникулында ял иттерү яклымын. Минең өчен каникул икән, каникул. Укырга китаптар бирәләр, хәзер укытучылар мине әрләй. Әдәби әсәрләр бирәләр, алырга кушалар тезмә китаптар, мин алмайым. Һуңгы көн җиткән сакта бына Кырымга ял итәргә бардык. Шунда китапка утырттым да йәлләйм балаларымды. Эй Алла, каникул вакытында шуларны укытып утырмайны. Алар рәхәтләнеп уйнарга тиеш, йөгергә тиеш, йөгерергә тиеш дип, әйме? Минең өчен отпуск, каникул. Хәзер бына июнь айында безнең эшебездә шул тиклем базарның кылу вакыты булды. Мин балаларның вакытын урланым. Каникулдың бер айын урланым. Шуның өчен адактан мин уларны Башкортстанда яңгыр, ял итерлек урын юк, кояш юк, йөртеп булмай, Кырымга алып барып кайттым санаторийга. Ягъни вакыты менән ялда иттерергә кирәк, эшләргә лә кирәк, уку менән дә шөгыльләнергә кирәк. Кичәге
Кемгә рәхмәт әйтеп узасыңмы, яки үкенечләреңә бармы? Рәхмәт, Зифа апай, рәхмәт. Шул тиклем рәхмәтлемен. Үкенечләремә лә рәхмәтлемен, хаталарыма ла рәхмәтлемен, уңыштарыма, еңеүҙәремә, бүгенгегә китергән һынауларыма ла рәхмәтлемен. Сиңа ничек барсың шулай ярату белән хөрмәт белән мөрәҗәгать иткән бүгенге тамашачыларыбызга, телевизор караучыларыбызга, иҗатыңа мөкиббән булганнарга әйтеп калдырыр теләкләрең? Зифа апай, мин нисек кенә булмаһын ижад кешеһе булып калам. Йырҙарымды һағынам, шиғриәтемде һағынам, фекерҙәремде ваҡытында яҙып еткерә алмаған өсөн үкенестәрем дә була. Мин күңелем менән, эмоцияларым менән халыҡҡа яҡыныракмын тип уйлайым. Шуға күрә элекке йырҙарымды булһа ла яратҡан тамашасыларыма рәхмәтлемен. Әммә шундай бер хыялым бар, яңы йырҙар ижад итеп, иҫкеләрен яңыртып, бер генә булһа ла концерт ойоштороу теләге. Ә мин киләчәктә төрлө юлларны берләштергән күңел дип карыйм Светланаға. Һәр берсе уңыш китерсен. Мулдан. Бигрәк тә балаларының киләчәге җимешле дә, бәхетле дә булып син аларга сөйенеп, яшәр гомереңә табан кинәнеш белән бар дип әйтәсем килә. Тормышта әлегә кадәрле булган кыйынлыкларың да, авыртынуларың да хыялларыңнан көчсезрәк булып калсыннар. Яктылыкка карап атлауларың һәр вакытта да дәрәҗәләргә өлгәштерер Светлана Насырованы күрү теләгендә калам. Рәхмәт килгәнеңә. Әйе, безнең тормышыбызда бик күп кенә тапкыр намус сүзен кулланырга туры килә. Аны сөйләп була, намусы бар кеше турында намус дип. Намусы юк кеше турында намус сүзен кулланырга кирәк микән дип уйланып утырдым. Шуңа күрә арабызда төрле тукталышлар булды. Әгәр без кемнеңдер әрнүләренә кагылсак, икәү сөйләшкән арада, гафу итегез дип әйтәсе килә. Тормыш бит ул, яшәү. Ул көннән дә, төннән дә тора. Аның гел көннәре генә күп түгел. Көндәге кояш кебек матур гомерләр теләп киләсе күршеләргә кадәрле саубуллашам. Дорогие гости, мы рады приветствовать вас в нашем ресторане «Обширон». Приглашаем вас насладиться вкусом и атмосферой уюта. Познакомьтесь с нашим разнообразным меню, в котором вы найдете блюда для каждого вкуса. Надеемся, что вы полюбите наш ресторан и станете постоянными гостями.